әти-әниләр, әби-бабайлар, сезне чын күңелдән якынлашып килүче Яңа еллар белән. Менә без бергәләп Рустам Набилович Мухаммадиев белән ел саен сезне монда чакырып, сезне сезгә рәхмәт сүзләре әйтеп, Яңа еллар белән тәбрикләп, шулай матур итеп үткәрә идек. Менә бүген дә шундый традицияне дәвам итәбез. Балалар үскән, Аллага шөкер. Менә узган елны да без очрашкан идек бит. Үскәннәр, Яңа елны көтәләр барысы да. Шулай бит, балалар бигрәк тә инде Кыш бабайны. Менә күреп торасыз, ничек шәһәрне матурлыйбыз бергәләп үзебезнең җитәкчеләребез белән. Менә бүген инде әле хәзер бик күп елкалар үткәрәбез. Шулай бит, Дамир Ашарович? Э, башлыйбыз инде сезнең белән, сезнең белән. Менә санаулы көннәр калып бара яңа елыбызга. Быел инде бик җиңел булмады беребезгә дә, шулай бит сезгә инде бигрәк тә. Но шуңа карамастан, менә Аллага шөкер, без инде алга барабыз, алга барабыз. Исән сау булыйк менә, балаларыбыз чирләмәсен, терелсеннәр, сезне шатландырсыннар. Менә шундый интересный бүләкләр. Девочкаларга менә, кызларга менә шундый мягкий игрушкалар. Роботлар. Мондый роботлар менә, девочкаларга да роботлар бар. Менә үзебезнең Единая Россияда эшләүче кызларыбызга рәхмәт, молодцы. Бу вертолет бик очып, очып, очып китмәсә, менә күрсәтәле менә. Монда алтымы, җиде Унөч. Унөч. Бөтенесе бергә. Роза Алмазовна, давай, проходите тоже. Менә бу апагыз турында мин аерым әйтер идем, менә Марсус Зуфарович әйтеп китте. Менә ул үзе укытучы кеше. 13 бала тәрбияли менә бүгенге көндә. 13 бала тәрбияли. Бүгенге көндә икесе үзенеке, ә калганнары инде менә шулай ук үзенекеләр. Барысы да, барысы да үзенекеләр. Әйтәбез. Менә андыйлар инде республикада безнең Марсус Зуфарович президент янына да баралар инде, Алла бирсә биргән булса, аларны тоже чакырачаклар. Марсус Зуфарович, хөрмәтле администрация. Ой, куда итеп киттем каушап. Роза Алмазовна. Роза Алмазовна, Дамир Рашатович, хөрмәтле ата-аналар, балалар, барыгызны да якынлашып килүче бәйрәм белән котлап китәсем килә. Сезгә бик зур рәхмәтлемен. Һәр елны чакырып торасыз. Балалар инде бу бәйрәмне бик көтеп торалар, сөенеп торалар. Бүген әйтәм бит сәгать биштә уже торып, күлмәкләрен күрсәтеп, уже Басып көтеп торалар, мама барабызмы дип. Барыгызга да зур рәхмәт сезгә, исәнлек, саулык. Бу яңа елларда, еллар авыр булды инде, яңа еллар инде яңа шатлыклар китерсен, яңа хезмәтләр, яңа только яңа яхшылыклар гына булсын. Дети веселятся, новогодний праздник лучше всех на свете. Снеговик забавный, всех гостей зовет. Хәерле көн, исәнмесез, хөрмәтле балалар, әти-әниләр, әби-бабайлар. Чын күңелдән сезне якынлашып килүче Яңа ел белән. Монда бигрәк матур бүген. Рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт. Монда әкияткә эләккән кебек, ә шундый матур үзебезнең кызларыбыз белән, персонажларыбыз белән ел саен без җыелышып, сезгә рәхмәт сүзләре әйтәбез, теләкләр телибез. Сезгә менә бик зур рәхмәт, хөрмәтле әти-әниләр, балаларыбыз өчен. Менә шулай бергә Аллага шөкер, исән-сау гына яшибез, эшлибез, шулай һәрвакыт очрашып торабыз. Бик зур рәхмәт үзебезнең җитәкчеләребезгә, депутатларыбызга. Алар менә һәрвакыт ярдәм итәләр үзебезнең балаларыбызга, кешеләребезгә. Аларга менә аерым рәхмәт әйтик әле, менә быел да бик күп эш эшләдек районыбызда, бик күп кешегә ярдәм иттек. Ел бик җиңел булмады. Сезнең өчен дә, безнең өчен дә бик җиңел булмады. Шушы коронавирус чирләре белән, экономический кризис белән. Но шуңа карамастан, без инде үзебезнең планнарыбызны, үзебезнең максатларыбызны үтәдек. Аллага шөкер, сезгә бик зур рәхмәт. Сезнең алда баш иябез. Рәхмәт сезгә, хөрмәтле әти-әниләр. Огромное спасибо родителям. Вы воспитываете наших детишек, дарите им добро, дарите им все свое, что у вас есть. Спасибо вам большое за благородное сердце, уважаемые родители. Әби бабайларыбыз, спасибо вам большое. Мы тоже стараемся помочь, поддержать вас всегда. Это наша задача. Мы должны это делать всегда. Всегда. Поэтому спасибо вам большое за все. Жили король и королева. И было у них две прекрасных дочери, которых звали Анна и Эльза. росли в большой любви и родительской ласке. У старшей дочери Эльзы был дар управления снегом и морозами. Вместе с Анной они очень любили играть. Но однажды Эльза случайно заморозила свою сестру, и родителям пришлось разлучить их, укрыв Эльзу от всех жителей королевства. Эльза! Где же ты? Отзовись! А вы случайно не видели мою сестру Эльзу? Мне нужно скорее ее найти. Здравствуйте, ребята! Как мы рады вас видеть! Гвоздь мне в кеды! Привет, ребята! О, привет, Анна! Как мы по тебе скучали! Ребята, я так рада, что вы пришли. Нам нужна ваша помощь. А что случилось? В чем, собственно, дело? Дело в том, что в день коронации мы с моей сестрой поссорились. И она обрекла наше королевство на вечную зиму. Поэтому нам нужно скорее ее найти. Тогда дружно и все вместе со мной движение повторяем. Поднимаем дружно руки те, кто не боится скуки. А теперь, чтоб не скучали, мы немножко покричали. В этом зале кто дружны? Ну, конечно, это... А теперь слегка взлетели, головами повертели, окиньте зал веселым взглядом, улыбнитесь тем, кто рядом. Улыбнитесь, вы ж не буки, поднимите выше руки. Грустную весть принесли мне этой ночью летучие мыши. Какую такую весть? А такую, что в соседнем царстве живет юная королева, которая обладает волшебным даром управления снегом и морозом. На мой взгляд, зима слишком белая, и в ней не хватает ярких красок. Почему бы не добавить в нее цвета, скажем, ярко-красного, салатового или желтого?